8 декабрь біздің 1 декабрьден 10 декабрьге қадар бара декада подписка декасы деп айтамыз. Бұл үшірді біз үлгіталы подпискалар ясаймыз. Һәм мына ойландық та өзіміздің бәйрәмне толырақ етіп, көбірек етіп, дәмдірек етіп ұздырыға болды. Мұнда біз өзіміздің қызметкерлердің әзірленген қол эшләнмәләрен тәкъдим итәбез. Үзебезнең редакторларның подпискаларын тәкъдим итәбез. Аларны хөрмәт итеп, һәр вакытта да ярдәмләшеп яшибез. Шулай ук безнең выставка товарлар буенча да һәм бик шатмын шушына кадәр күләмдә халыкның безне хөрмәт итеп, безне якын итеп килгәннәре өчен сезнең барчагызны да шушы бәйрәм белән шушы күңелле чара белән тәбрик итәм. Һәм безнең шушы бәйрәмдә катнашкан артистларыбыз һәм артисткаларыбызны хөрмәт итеп тәбрикләрсез дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезнең барчагызга да. Бәйрәм белән!